Сәлам, дуслар! Сәлам, Зәлия, урамда яз, шундый рәхәт! Организмга витаминнар җитми. Шуңа без файдалы үсемлекләрне үстерәбез. Бүген сезне кызык ысул белән суган утыртырга өйрәтәбез. Зәлия, әйдә әйберләрне алып киләбез. Аның өчен менә шундый шешә кирәк була. Без бу шешәне бик әйбәтләп юдык. Шешә кипкәч, төбенә тишек ясарга кирәк. Без ясадык инде. Өлкәннәрдән ярдәм сорарга онытмагыз. Безнең менә көч җитмәде, сезнеке дә җитмәс. Аннан соң ян-якларына тишек ясарга кирәк. Ул тишекләр шахмат тәртибендә булырга тиеш. Һәм игътибар! Бу тишекләр суганның әз генә зуррак булырга тиеш. Башта төбенә вак таш салабыз. Туфрак салырга кирәк. Без суган утыртабыз. Астан башлыйбыз. О, кызыл суганнар утыртабыз. Шәп булды. Әйдә өченче рәтне утыртабыз. Әйдә. Бер атнада кыеклар күренә башлар. Зәлия, кара, кайберләрнеке чыга башлаган. Су сибик. Әйдә. Су тамырларга кирәк. Бер, ике, өч, дүрт, биш, алты суган калды. Ансын да утырттык, ләкин башка ысул белән. Аның өчен йомырка савыты кирәк. Без савытның төбенә тишекләр ясадык. Хәзер савытның капкачына су салабыз. Хәзер ояларга суганны утыртырга калды. Бу бик кызык ысул. Тамырларын да күзәтеп була. Су сибәргә генә онытмагыз. Ә тиздән суган кыякларын ашабыз. Эшләп ашагач тәмле була ул. Шаян бакчабызда очрашырбыз. Сау булыгыз! Теге үскән суганны ашабыз.